Добрый день, вы смотрите программу «Собер Йылдыздары». Гаяз Габдуллин – герой сегодняшнего выпуска. Мен Башқұртстанның Ермеке районы Исламақ тауында туып өстім. Онда енді 8 жылдық мектеп біттім. Шунан соң Белебей деген исемлі шәһәргә барып, онда оқыдым сварщикка. Сварщик мен дипломированный. Шунан соң енді армияда шул Германия служиттім. Служитіп қайтқанасын тағам шул Белебей шәһәріне қайтып, автоколоннада сварщик болып эшләдем. Сексен жетінші жылына Сибирияға кеттім. Нижневартовск шәһәрендә эшләдем. Анда безнең вакыты белән
вертолет болып кете тұрған 15 суткаға 88 еліні таныштым анда Татар Башкирский народный театрының артистлары белән. Анда шул үзешчән сәнгать түгәрәгендә йөрдем. Шуннан соң 90 елында без килдек Түбәнгә. Безне чакырдылар телевидениегә. Безнең шул ансамбль без чыгыш ясадык. Шунда безне күреп калдылар да чакырдылар Казанга. Казанда шул 90 елның беренче татар дөньясында Рамазан бәйрәме. Ренат Абый Ибраһимов аны уздырган иде. Шунда безне чакырдылар. Түбән өлкәсеннән безнең группаны шулай. Без барып инде шунда бергә йөргә туры килде. Фирзар Муртазиннарны, Ханәби Шәйдуллин, тагын теге мәзәкчеләр белән Илһам абыйны күргә туры килде. Ул вакытта минем безгә инде Илһам абый. Алар белән бергә концерт куеп бирдек. Шуннан соң мине чакырдылар монда якынга уже Киндерле авылына килеп мен эшләдем 1 ел. Шуннан соң киттем укырга Казанга. 1 еллык курсларга барып укып кайттым да тагын эшләдем 4 ел Киндерледә. Шуннан соң инде чакырдылар якынгарак Түбәнгә. Шуннан Мишкә авылына шундан. Ул 95 елдан мен монда эшлим. Килдем мин мәктәпкә укытырга. Музыка дәресеннән 1-нче класстан 11-нче класска чаклы укыттым музыка дәресләрен. Шуны инде клубта эшлидем. Мәктәптә 2 ай инде. Бүгенге көндә уже эшлим клубта гына. Инде соңгы елларда безнең шул булып китте. Шатыр ансамбле. Инде менә инде шатырның 2нче буына. Икенче белән шул уен кораллары белән шөгыльләнәбез. Яңа менә уен кораллары үзебез ясап уйныйбыз. Ул борынгы уен кораллары булгандалар. Менә мин аны үзем бабайларның сүзләреннән үземчә килештереп шул ясадым инструментларны. Шабыжыглар, менә курайлар, төрле кузлар.
көстө бар әйтәләр дә инде, менә җырла бiri икән бу дип җайрагына дип әйтәләр. Алай түгел шул бик. Менә инде шатыр белән менә без сәхнәгә, фестивальгә көтергә апчыгыр өчен менә 1-2 номерны 1 ел буе эшлибез. Аны бит әле җырны табырга кирәк, әбиләрдән яза баласын монда җырлардан карап, аны үзенчә килештереп, уен коралларына салып, сәхнәләштереп, анда инде төрле уеннар кушып шул көйгә, теге авылча булсын, теге фольклор дигән, шулай булсын дип, ел буе шуны эшләр кирәк. Булай итеп карыйбыз, теге уянсын дип, шул җыр уянсын, безнең бабаларның калган ниләрен, рухларын диктер уятып, битте балаларга инде ана передавать итеп сәхнәләште, шул уятасы килә инде. Шуңа тырышабыз. Продолжение беседы с Гаязом Габдуллиным вы сможете увидеть на следующей неделе. Надолго не прощаемся. Берегите себя. Добрый день. Программа «Собери Йылдызлары» продолжает свою работу. Тальянки, шабыжгы, кубыз, домбра – вот далеко не полный список инструментов, хранящихся в мастерской Гаяза Габдуллина. Үзебез язабыз булай. Язабыз, безнең шагыр апабыз да бар. Мен көй язам, ул шигырь яза, менә безнең мизгел ансамбльне җырлый. Ну, ул аерым бер түгәрәк. Балалар белән инде мин шул фольклорны. Тагын безнең авылдашлар ансамбле бар. Ансы безнең пенсионер апалар. Алар инде үзләренең яшик вакытында җырлаган җырларны җырлыйбыз. Көндә йөриләр, иртән килеп куялар, менә сәгать 10-ларга, 11-ләргә килеп куялар. Төшкә ашка чаклалар уже. Старая закалка. Бу менә Курайның бер төре. Курайларны белгәнемчә, мин беләм кыска курай, сыбызгылы, менә муштыгы була, сызгыра. Бар тагын озын курай бер төрле, аны бик кулланалар анда, Башкортстанда бик кулланалар. Тагын Казакстанда беләм мин.
Тагын менә шундый курай бар менә. Бу курайның барлыгы 3 тишек. 3 тишек. Менә монда күрәсез. Менә шундый формада. И пәрдәсе бар. Пәрдәсе бар. Шуны да таш чыгарыр өчен иренне менә шунда куялар да. Шуны таш чыгара. Менә шуны курага. Моны инде Алтын майдан фестиваленә баргачтан да профессор Дравый Геннадий Михайлович Макаров ул миңа күрсәтте. Менә инде менә безнең кыллы уен кораллары менә борынгы. Менә ике кыллы думбра. Менә инде без Казакстаннан алып кайткан идек. 97 елда Казакстанда булган идәндә халыкара международный фестиваль. Шунда Ишаттан барган идек без, Ишат гран-при алды шул вакытта. Ишнан соң без аны күчтән әйтеп үзебезгә инде национал бирделәр, шуны кайттык. Тагын монсы шабажыгы бер исеме, икенче исеме Кылкубыз дип әйтергә була. Кылкубыз.
Ол енді міне бұрынғы біздің ике қылы инструмент. Бұнысы енді заманша, современнырақ, но өлекінде бұрынғыша шындай бүгіліп атқалдына шыланған болған. Ешілайтып, айтысын таушы шығарып ойнай. Аны енді менің, аны өзім ясарға тұру келді. Кімнің музыкальный память жақшы тезген атып алдырғанлары бар. Қойырлар білен бірер ай, 2 ай, пока она біраз тармақларын құйғаншы. Қойбір бала 1-2 күнде тезіне ивіне алып, ойнай башлай. Құлағы бек яқшы әшләсі, бағаның келіштіріп ұрайын. 1-2 тоникына, где-то 1 аккорд алып ойнарға бұла. Альбинар апа патыршына берген брошюрка уже бітпейінді, уже бітіріп келеміз. Аны ноталардан алып, әбет нотада бітін неде бере алмайсың. Альбинар патыршына мен бек көп ердім, фольклор біз анына бірге ердік, фольклор жейіп. Мен ойын тұрған ең баянда, ол жерлейді, мен ана баянда экватерін өтте тұрған ең. Олар мен аныңы бітін мен өзін тұрған білен точыны. Нотада мұнда кетапта ғайып бейт беріліп мәген. Көп келер ұмытылады бұрынғы келер. Қазір ешілерге әгер эстрада керек. Эстрада. Шоу, бизнес. Мені болашақтанық мен шындай мені тартты қалы кейіне. Бұрынғы тейбадан қалған. Мұң. Қазір мұң еу қала. Мен мақсаш ол ескежелеріні яңадан толдырып, яңадан енді ұятып. Сол өзіміздің балаларға, еш буынға оларын үйретіп, олар шоңа нешіктер алаға көңілдеріне яткырып, оларына түгіл тағын, олардан алдағысы күндерде мені шол мен башлаған елдан алға барып, профессионалы болып бірәнді или фольклорист, или түрлі өтінді фольклорда түрлі направление барайым. Вот шоларына оқу йорттарына кіріп, специалист болып қайтсалар еді. И өзіміздің специалисттар болар еді. Әбет Сібірді еғандай специалисттар. Именно фольклор заниматься. На этом все. Увидимся на следующей неделе. Берегите себя.